Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға таба койбер темалар турында. Законсыз сәүдә белән көрәш дәвам итә. Биредә яшелчә һәм җиләк җимеш сатып алырга кирәкме? Тар юллар киңәйтелә, яшел үсентеләр максималь рәвештә сакланыла. Яр-Чаллыда безнең Ишегалды республика программасы кысаларында эшләр дәвам итә. Роспотребнадзор белгечләре прокуратура органнары белән берлектә мәктәп яны лагерьларын тикшерде. Нинди хукук бузулар ачыкланды? Пенсионерларга закон кагылмый. Чаллы ТВ телеканалы редакциясына Фонтан базарыннан ерак түгел үз уңышларын сатучы әбиләр мөрәҗәгать итте. Алар пенсия зур түгел, шуңа әз генә булса да үзләре үстергән җиләк җимешләрне сатарга мәҗбүрбез дип зарланалар. Ләкин табыш белән бергә штрафлар да килә. Тулырак алдагы материалда. Пенсионер Тамара Дулина 15 елдан артык һәр җәй сайын Фонтан базарыннан ерак түгел урында сәүдә итә. Ул сатып алучыларга үз бакчасында үстергән җиләк-җимеш яшелчәләрне тәкъдим итә. Әмма уңышны сату белән бер рәттән ул әле штрафлар да түли. Әйтик, бер көн эчендә аны акча янчыгы 3000 сумга әзәйгән. Тикшерүчеләр көн сайын диярлек килә дип зарлана пенсионер ханым. В четверг приходили, вчера вот уже опять приходили, сегодня пока еще нету. Но придут. Придут обязательно. Не дают, вот просто число не дают. Сказали, не положено нам торговать на этой территории. Куда деваться нам? Пенсия маленькая, 8900 получаю. Вот можешь представить, как жить? Чаллылар мондый сәүдә нокталарына каршы түгел. Күпләр яшелчә һәм җиләк-җимеш бирдә кибетләргә караганда табигый һәм яңа өлгергән дип саный. Әмма мондый продуктларның сыйфаты өчен борчылучылар да бар. Я не покупаю. Не знаю. Открыто. Микробы, ветер, пыль. Я предпочитаю в магазине. Потому что огорода нет своего, да, покупаю. У уличных торговцев я покупаю овощи, зелень, потому что в магазинах еще зелени нету качественной. Башкарма комитета безгә Фонтан базарында профессиональ рәвештә сату белән шөгыльләнүчеләрне генә штрафка тарталар дип хәбәр иттеләр. Үз продукциясен саткан бер генә әбидә штрафка тартылмаган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тар юллар киңәйтелә, яшел үсентеләр максималь рәвештә сакланыла. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев безнең Ишегалды республика программасы турында үз докладын шундый сүзләр белән башлады. Әмма чаллыларның шелтәләре бар. Тулырак алдагы сюжетта. Яр-Чаллыда безнең Ишегалды республика программасына 100дән артык Ишегалды кергән. Аларның яртысында актив рәвештә эшләр алып барыла. Мәсәлән, 41-нче комплекс Ишегалды шуларның берсе. Монда машиналар юлын яңарту бара. Чаллылар үзгәрешләргә тулаем алганда яхшы карый. Әмма теләкләре дә бар. 41-нче комплекста яшәүчеләргә подъезд яндагы төрле дәрәҗәдәге тротуар ошамый. Аларның сүзләренә караганда бар кеше дә юлның түбәнгә таба төшүен сизми һәм егылу очраклары да булган. У нас женщина упала с ящиком рассады, чуть лицо не разбила. Видите уровень? Вот. Даже я, будучи ходячей, не то вот иду и трясусь, и чуть ли не падаю. А эта женщина с рассады шла. Я в скамейку шарахнулась. Ну вот как к овощной палатке спускаться вот за углом 9-этажки. Там бордюр вот высокий сделали. Вот. А надо вот так, как вот это сделали, скат. Потому что люди там ходят и прыгают. Шулай ук пенсионерлар төзелеш эшләре барышында күп кенә куаклар һәм агачлар киселде дип борчыла. Чаллыларның сүзләренә караганда, элек алар сау һава суласа, хәзер тузан сулый. Башкарма комитеты күп кенә ишегалларында үсентеләрне яңадан утырту каралган дип ышандырдылар. Санкционированная вырубка деревьев осуществляется по согласованию с комиссией по сохранности и восстановлению зеленых насаждений. В тех дворах, где приходится убрать деревья, производится восстановительная посадка зеленых насаждений взамен уничтоженных или поврежденных из расчета 1 к 3. Әмма кайбер ишегалларында үсентеләр утыртылмаган, чөнки майдан зур түгел. Агачлар һәм куаклар Шулман проспектында Академик Королев, Шамил Усманов һәм Иске Сарман урамнарында барлыкка килде. Шәһәр башлыгы район башлыкларына халык белән күбрәк эшләргә кушты. Еш кына бер үк подъездда яшәүчеләрнең безнең Ишегалды буенча теләкләре төрле була. Мы не можем быть арбитрами в большой семье того или иного двора. Мы какое отношение в том, чтобы рассудить, имеем? Мы не сможем рассудить жителей. Жители сами должны определить, чего они хотят.
Наил Магдиев халык аугасы аркасында төзүчеләр зыян күрә дип өстәде. Эш туктатыла. Мэр халык белән җыешларны җентекле үткәрергә киңәш итте. Карарлар күпчелек халык фикере буенча кабул ителергә тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Эшәргә яраклы суның азык-төлек продуктларының һәм әзер ризыкларының сыйфатын тикшерделәр. Җәйге ялның иң кызган чагында Роспотребнадзор белгечләре прокуратура органнары белән берлектә мәктәп яны лагерьларын тикшерде. Белгечләр нинди хокук бузуларны ачыклый алды. Тулырак Лилия Гатина материалында. Мәктәп яны һәм шәһәр яны лагерьларында ял итүнең иң кызган чагы, шуңа да карамастан балаларның барлык ял урыннары Роспотребнадзор тарафыннан санитар-эпидемиологик нәтиҗә алырга тиеш. Бу атнада 6 мәктәп яны лагерендә тикшерүләр үткән. Ялны оештырудан тыш белгечләр эшәргә яраклы суның, азык-төлек продуктларының һәм әзер ризыкларның сыйфатына да игътибар итәләр. Мы продолжаем так называемые профилактические визиты в отношении поставщиков питания. Были единичные нарушения, связанные с тем, что не все результаты медицинских исследований и все результаты прививок были внесены в медицинские книжки. Естественно, по ним были проведены рабочие совещания на местах. По ним будут приняты меры административного воздействия в виде наложения административных штрафов на должностных лиц по статье 6.7, часть 1 от 3000. Шәһәр мэры Наил Магдиев Роспотребнадзор һәм прокуратура белгечләренә балалар ялын оештыруны игътибар белән күзәтергә йөкләде. Беренче смена Звездный, Солнечный, Крылатый, Росинка, Бумажник, Солнышко һәм Жемчужина шифаханәсендә старт алды. Ваши неожиданные визиты должны быть почаще. Задача, так же, как и в прошлые годы, сделать все, чтобы летний отдых детишек ничем не был омрачен. Бүгенге көндә шәһәрдә 51 мәктәп яны лагере, 49 хезмәт һәм ял лагере һәм 6 шәһәр читендәге лагерь эшли. Чалда җәйге ялны оештыруга 240 миллион сумнан артык акча каралган. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Җылылык челтәрләрен опрессовкалауның чираттагы этабы башланды. Бу юлы Камгәзәп 2нче яр буе адресы буенча урнашкан йортлар 9нчы микрорайон 14нчы йортта яшәүчеләр кайнар сусыз калды. Моннан тыш 40нчы, 41нчы, 43нчы, 45нчы һәм 59нчы комплексларда яшәүче шәһәрдәшләр дә уңайсызлыклар кичерәчәк. Кайнар сусыз калган йортларның тулы исемлеген экраннарыгызда күрәсез. Кайнар су 15нче июньнән 28нче июньгә кадәр булмаячак. Россия абитуриентлары югары уку йортларына керү өчен гаризаны 2022 елның 20 июненнән Госуслуги порталы аша бирә ала. Кабул итү кампаниясе 25 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Нәтиҗәләр турында абитуриентлар 9 августка кадәр белә алачак. Сервистан түләүле нигездә укырга теләүче абитуриентлар, шулай ук бушлай уку формасында максатчан һәм ташламалы урыннарга дәгъва кылучы абитуриентлар да файдалана ала. Кабул итү турында мәгълүмат кулланучының шәхси комитетында кабул итү комиссиясе карары кабул ителгәннән соң ук теркәләчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. 22 июня. ДК «КамАЗ». Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.